Türkiye boşkası Ankara'da 14 saat isemsiz muhtaram tomşar. Bugün 2025 yılının 24 mart düşenbe günü siz turdan efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindeki topşarını tanıysınız. İhtibar. Şuşu atın ahırında efir vakıtımız hem kıska tulkundagı yaşlığımız özgere. 30 mart yakşanbe gününden başlap topşarımızını Türkiye hem Kazan vakıtı bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli kıska tulkundың 17.615 kHz ışığından tanıyasınız. Bizim programma 19 metrli kıska tulkundың 15.360 kHz ışığından 42 derece gün çalış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen w.trt.dinna.com internet adresi olsa hem kısa telefonlarının TRT Dinna kuşumtasından Voice of Turkey Vote East Radio kanalından topşular. Topşubuzun bugünkü çaralışında sanki haberlerden sen 1000 yıllıkның birinci şirki programısı bilen Türkiye dünyanın yıldızları yazmasını takdim ederbiz. Topşubuzda Kur'an-ı Kerim'nin ayetleri ben başlayız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim bulgan Allah ismi bilen. Haktır ki Rabbimiz Allah dip sonra doğru yolga baskanlar yanına ölüm mezgilinde ferişteler iner. Ahir zamandan korkmağız. Tuğanlarınız için hafalanmağız. Kuanağız siz Allah'ın vəqdə etilgen cennetke kireşeksi dip söyünçü alırlar. Biz ferişteler dünyada da ahirette de sizden dostlarınız buluruz. Yumart yarlı kavuşu rahmeti king Allah hazırlagan rızıklardan canağız niteli şunun bilen hoşlanır
буларсыз, теләгәнегезне табарсыз. Аллаһка юнәлергә өндәгән һәм дә үзе дә игелекле гамәлләр кылган ва мин мусульман дигән кешенең сөйләшүеннән дә тәмле сүзле башка берәү бармый икән. Игелек белән яманлык бер булмас. Син яманлыкны игелегең белән бас. Яманлыкка җавап итеп игелек кыл. Ул таш белән алса, син аш белән ат. Шулай гамәл кылганда, икегезнең арагыздагы дошманлык бетәр. Сез дуслашырсыз. Бу гамәлләрне сиңа яманлык кылганга игелек кылуны һәм Аллаһның ярлыклавын бар тик сабыр иткәннәр, кыйнакларга түзгәннәр генә башкарала. Әгәр шайтаннан килгән әшәке фикер сине бирә булса, Аллаһка сыен. Аллаһ барысын да ишетеп, күреп торучыдыр. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Коръән Кәримнең аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Türkiye avazı dokunlarında соңгы хәбәрләр. Израиль Газа күләмендә җирле операцияләрен киңәйтеп, Мисыр чигендәге Рифах шәһәренең бер өлешен чолгап алды. Фәлестин җирләренә һөҗүмнәр инде бер атна дәвам иткән булса, Израильнең төбәктәге хәрби хәрәкәте туктаусыз алып барыла. Гыйнвар ayында Хамас белән утны туктату килешүен яңадан төзү чакыруларына карамастан Израильнең Газаның төрле төбәкләренә хәрбиләрен урнаштыруы да дәвам итә. Моннан тыш, бу вазгыять Ливанда яшәнгән үтергеч бәрелешләр һәм АКШның Йеменгә оештырган һава һөҗүмнәр белән бер юлы башкарыла. Израильнең Газадагы бомбалаулары үлемнәрне арттыра. Газадагы үлүчеләр саны 50 меңнән күбрәк булган. Birleşmiş Milletler Ишмасының Фәлестин качакларына ярдәм агентлыгы Израильнең Газага гуманитар ярдәм кертелүен тоткарлауның төбәкне тирән ачлык кризисына таба өтәрүен кисәтте. Израиль Хамас белән төзелгән әсир алмашу һәм утны туктату килешүенең беренче этабы төгәлләнгән 4 марттан бирле Газага гуманитар ярдәмнең кертелүен тулысынча тойды. Көньяк Корея Конституцион мәхкәмәсе баш министр Хан Док-суның вазифасыннан азат ителүе карарын гамәлдән чыгарып, вазифасына кире кайтуы карарын кабул итте. Бу тараҡҡият Ханның 2 ай элек вәкил буларак башҡарған илбашы вазифасыннан алынуынан соң илдә яшәнгән сәяси кризисның соңғы акты буларак бәйләнә. Хан узган ел кыска вакытлы хәрби хәл игълан иткәне өчен вазифасыннан алынган илбашы Йон Сук Йолның урынына вәкил буларак дәүләт башлыгы вазифасын башкара иде. Ләкин баш министр Хан вазифасында 2 атнадан кыска бер вакытта тагына кала алды һәм Конституцион мәхкәмәгә 3 яңа студияны билгеләүне кире кагып, оппозиция күпчелекне ия парламент белән яшәгән килешмәүчәнлектән соң 27 декабрьдә вазифасыннан читләштерелгән иде. Судан армиясе оператив ярдәм көчләре белән дәвам иткән бәрелешләрдә башкалы Хартумның үзәгендә яңа позицияләрне алдыуын игълан итте. Ясалган хәрби белдерүдә гаскәрнең Хартумның үзәгендәге мәхәлләләрне оператив ярдәм көчләреннән азат итүе әйтелде. Армия айрыча шәһәрнең сәүдә мәркәзе төбәгендә урнашкан Ал-Фахы сәүдә үзәгенең контроль астына алынуын күрсәтүче видео язма белән уртаклашты. Оператив ярдәм көчләре ягыннан исә мәсьәләгә кагылышлы белдерү әлегә ясалмады. Украина саклану министры Рустам Өмәров АКШ вәкиллеге белән Сугут Грабстанында үткәргән сөйләшүләрнең конструктив һәм мәгънәле узуын белдереп, энергетик тармагына игътибарны юнәлтүен җиткерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мең еллыкның беренче ширеге. Советлар бирегенең КГБ яшерен күзләү хезмәтендә башаткан карьерасын Русия дәүләт башлыгы вазифасына кадәр үстергән Владимир Путин өчен 1000 еллыкның беренче ширеге йолдызы балкып торган чор булды. 1952 елның 7 октябрь көнне дөньяга килеп, университетта хукук һәм икътисад укыган Владимир Путин һөнәри тормышына беренче адымын исә 1975 елда кергән
Советлар Берлегенең дөнья күләм танылган яшен хезмәте КГБдә ясады. 1991 елда КГБдан аерылып, сәясәткә кирип киткән Путин 8 елдан соң КГБ орынына төзелгән Русия күзле уешмасы ФСБның яңа директоры булды һәм ул чактагы Русия илбашы Борис Ельцинның якын эш төркеменә керде. Кыска вакыт эчендә баш министры кәнәфинә дә утырган Путинның язмышы Ельцинның кинәт кенә вазифасыннан китүе белән үзгәрде. Дөнья яңа 1000 еллыкка адым ясаган чакта Русия сайлауга әзерләнә иде. 2000 елның 26 мартында уздырылган сайлауның беренче турында тавышларның 53%-ын алган Владимир Путин 48 яшендә Русияның һәм дөньяның язмышы белән тыгыз бәйләнгән Кремльдәге дәүләт башлыгы Кәнәфиянең яңа хуҗасы булды. Мең еллыкның беренче шерегенә яшь һәм яңа лидер белән кергән Русия ул чакта Советлар Берлегенең таркалуыннан соң икътисад белән бергә бик күп өлкәдә тотрыксызлык һәм сепаратистик хәрәкәтләр белән көрәш алып бара иде. Советлар Берлегенең таркалуыннан соң кинәт кенә байып киткән һәм олигарх дип йөртелгән даирәләр белән кискен көрәшкә тотынган Путин кыска вакытта һәм сәяси оппозиционерларны һәм дә олигарх төркемнәрен контроль астына алды. Икътисади тотрыклылык өчен мөһим адымнар ясады. Вазифасының беренче чорында Курск су асты кемәсе фаҗигасы, Чеченстан һәм Таулы Карабахтагы бәйсезлек хәрәкәтләре, Мәскәү белән бергә Русиядагы зур шәһәрләрдә террор һөҗүмнәренә каршы кискен чаралар белән җавап бирүе. Фаразланганның киресенә Путинның халык арасындагы яклавын һәм көчен арттырды. Нефт белән бергә илнең табигый чанакларыннан алынган керемне халыкның төп ихтиҗларының канәгатьләндерелүе өчен кулланган һәм рубльнең кыйммәтен югалтуын тоткарлаган Путин 4 елдан соң икенче тапкыр илбашы сайлавын бу юлы 71% тавыш белән җиңде. Икенче илбашы чорыннан соң төп канун мәҗбүрияте аркасында 4 ел дәвамында илбашы Кәнәфиин ярдәмчесе Дмитрий Медведевка тапшырган һәм баш министр вазифасын үз өстенә алган Путин 2012 елда кабат дәүләт башлыгы булып сайланды. Вазифасы вакытында Билл Клинтоннан Дональд Трампка кадәр 6 айрым АКШ илбашы белән эшләгән Путинның соңгы еллары исә бирәктә Украина сугышын кыска вакытта бетерә алмавы, халыкара санкциялар сәбәп булган икътисади авырлыклар һәм узак еллар буе ярдәм итеп килгән Суриядагы Асад режимының бәреп төшерелүе белән шактый бер чулы бик шомны узды. Дөнья яңа 1000 еллыкның бусагасына килеп җиткәндә 1999 елның 24 март көнне Авропа кыйтгасы икенче бөтен дөнья сугышыннан соң иң тыгыз һава бомбалауына сәхнә булды. НАТО көчләре Косовода арткан бәрелешләр аркасында Сербиягә каршы һава хәрәкәтен башатты. Сербияда НАТО әгъзаларына сугыш игълан итте һәм шушы карарын Берләшкән Милләтләр Оешмасына рәсми рәвештә белдерде. НАТОның һава хәрәкәтләре һәм аннан соңгы дипломатик басымнар Косовоның Сербия, Каратау, Монтенегро җөмһүриятеннән аерылуына юл ачты. Дәк 5 елдан соң 2004 елның 29 март көнне исә НАТО тарихының иң зур киңәюе тормышка ашты. Элекке Варшава пакты әгъзалары Болгария, Румыния, Словакия, Словения, Эстония, Литва һәм Латвия НАТО әгъзасы булды.
NATO'ның Югославияга каршы хәрби хәрәкәтләреннән соң ясалган шушы киңәю адымы Владимир Путин лидерлыгындагы Русия белән Төньяк Атлантик иттифакы арасындагы сәяси киеренкелекнең артуына сәбәп булды. Bir 1979 елның 26 март көнне Вашингтонда Израиль белән Мисыр арасында кул куелган тынычлык килешүеннән нәкъ 40 елдан соң 2019 елның 26 март көнне Дональд Трамп лидерлыгындагы Американ җитәкчелеге Израильнең 1967 елдан бирле яу оккупация астында тоткан Сүриягә бәйле Голан калкулыкларына кагылышлы суверенлык хукукларын тануын белдерде. Бу карар Төркия белән бергә бик күп ил тарафыннан кабул ителмәде. Авропа футбол тарихының иң мөһим исемнәреннән Нидерландлы элекке футболчы һәм тренер Йохан Кройф 2016 елның 24 март көнне 69 яшендә вафат булды. Нидерландның Аякс клубында җитешеп, Нидерланд җыелма командасына кадәр күтәрелгән Кройф 1973 елда Барселонага күчте. 3 тапкыр Авропада елның футболчысы бүләген яулаган Кройф, аннан соң Барселонада тренер вазифасында башкарды. Мен еллыкның беренче ширеге. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тизмәбезнең бу бөлемендә сүз танылган суфи Мевлана Җәләлетдин Руми турында бара. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Мевлана Җәләлетдин Руми 1207 елның 30 сентябрендә Хорасанның Бәлх шәһәрендә туа. Аның әтисе Баһаэтдин Вәләд үз чорының танылган галимнәреннән берсе була. Әнисе Мөминә хатын Бәлх әмире Рукнетдин бәйнең кызы булып, асыл зат гаилә әгъзасы була. Мевлана 1219 елда Монгол куркынышы якынлашкач, гаиләсе белән Көнбатышка күчеп китә һәм Анадолу Сәлҗүк дәүләтенең үзәге Коnya шәһәренә килеп урнаша. Шулай итеп, яшь Җәләлетдин балачак һәм белем алу елларын Анадолу төрек җирләрендә, төрки ислам мәдәнияте мөхитендә үткәрә. Мевлана әсәрләренең күбесе фарсы телендә булуына карамастан, аның мәдәни үзаңында төрки үзенчәлекләр дә бар. Ул яшәгән җирләр угыз төркиләре кырган Сәлҗүк дәүләте идарәсендә була. Бүген Мевлана бер яктан төрек милләтенең мәдәни хәтерендә гыйлем иясе булып сакланса, икенче яктан аның тәгълиматлары глобальлеге белән милли чикләрдән читтә дә кабул ителә. Мевлана традицион мәдрәсә белеме алып, фикх һәм тәфсир өлкәсендә мөфти дәрәҗәсенә ирешкән булса да, 1244 елда Коньяда Тәбризле төрки суфи Шәмс белән танышканнан соң, аның тормышы тулысынча үзгәрә. Мевлана 37 яшенә кадәр Шәмс белән танышканчы, үз эшенә бикләнгән яшәү рәвеше алып барса да, Шәмс белән әңгәмәләрдән соң, аның күңеле Аллаһ мәхәббәте белән яна башлый. Руми мәхәббәт Аллаһның бер сыйфаты дип, бөтен мәхәббәтнең чыганагының илаһи булуын ассызыклый.
Мәүлана уйлавынча, кеше Аллаһның исемнәрен чагылдыра алырлык сәләткә ия, ләкин ул нәфесенә буйсынып, үзенең төп йортын оныта һәм бу дөньяда рухи гырбәттә яши. Мәснәви әсәренең кереш өлешендәге мәшһүр най метафорасы кешенең Аллаһтан аерылу газаплары белән елавын сурәтли. Мәүлана «Кил, кем генә булсаң да кил» дигән сүзләре белән символлаштырылган чакыруы аша төрле дин, тел, рух вәкилләрен бердәм һәм бергә булырга өндәй. Төркстан һәм Төркия географиясында Нақшбанд исеме ничек мәшһүр булган булса, Мәүлана Җәләлетдин Руми тәэсире дә шул дәрәҗәдә хәзерге көнгә кадәр дәвам итә. Мәснәви әсәренең бик күп төрки шәрихләре, аңлатмалары язылган. Исмаил Әнкарави кебек суфилар аны аңлатып зур күләмле эшчәнлекләр башкарганнар. Шулай итеп, Мәснәви төрки мәдәният географиясында интеллектуаль һәм дини тормышның үзәгендә була. Мәүлананың икенче мөһим әсәре Диван-ы Кәбир дип тә танылган Диван-ы Шәмс Тәбризи. Бу әсәр Мәүлана Шәмс белән очрашканнан соң дәртләнеп сөйләгән газәлләр һәм рубагыйлар җыентыгын үз эченә ала. Бу әсәр төрек әдәбиятында Юнус Әмрәдән башлап күп суфиларга тәэсир итә. Мәсәлән, 14нче гасырда Нәсими, 17нче гасырда Ниязи Мисри кебек шәхесләр Мәүланадан илһам алып, шундый ук дәртле илаһи мәхәббәт шигырьләре язалар. Аның фикерләре үзе яшәгән шыр кешеләре өчен генә түгел, хәзерге заманда да дөньяның төрле почмакларында аны укучылар өчен дә актуаль булып кала. Бүгенге көндә Мәүлана Америкадан Иранга кадәр бик күп илләрдә иң күп укылган шагыйрьләр арасында санала. Айруча инглиз теленә уңышлы тәрҗемә ителгән шигырьләре аңа дөнья күләмендә мистик шагыйрь һәм фикер иясе буларак танылырга ярдәм итә. Шуңа күрә Мәүлананың әдәби мирасы төрки ислам классик әсәрләре арасында дөнья күләм классика дәрәҗәсенә күтәрелә. Мәүлана үзе исән чагында рәсми рәвештә суфи мәктәбе булдырмаса да, аның улы Солтан Вәләд һәм хәлифәләре Мәүлана тәгълиматларын системалаштырып 13нче гасыр ахырында Мәүләвилек юлын булдыралар. Мәүләвилек юлы тиз арада Анадолу һәм бөтен төрки ислам дөньясында киң тарала. Күп кенә төрки дәүләт эшлеклеләре, сәнгать әһелләре, Мәүләви дәрвишләре булалар. Истанбул, Халеб, Диярбакыр һәм Каһирә кебек шәһәрләрдә Мәүләвилек дәрвишләр йортлары ачыла. Коньяда Мәүлана төрбәсе урнашкан хәнәкә иң мөһим зыярат һәм ышану үзәгенә әверелә. Мәүлананың мәдәни мирасы Төркия Җумһурияте чорында да яшәтелә. 1950нче еллардан башлап Төркиядә Мәүлананы искә алу тантаналары яңадан үткәрелә башлый. Мәүлана фестивале ел сайын декабрь аенда халыкара дәрәҗәдә оештырыла. Аеруча 1970нче еллардан соң Мәүләви сәмәзәннәре чит илләрдә чыгыш ясап, Мәүлананы һәм аның сәмә традициясын бөтен дөньяга таныталар. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә кирәк, Мәүлана Җәләлетдин Руминың мирасы милли дә, дөнья күләмдә. Ул төрки ислам мәдәнияты җитештергән фикер иясе буларак төрек мәдәниятында аерым урын алып тора. Мәхәббәт һәм кешелек бердәмлеген ассызыклаган юлламалары дөнья күләм үзенчәлеккә ия. Руминың рухи йогынтысы төрки мәдәниятта гасырлар дәвамында яшәгән һәм бүгенге көндә бөтен дөньяда эзләнүләр эчендә булган күп кеше өчен илһам чыганагы булып тора. Мәүлананың суфичылык аңлаешы хәзерге заманда матди алгарышка карамастан рухи кризислар кичергән кешеләр өчен әйтерсең лә шифа рецепты. Ул киңәш иткән мәхәббәт, түземлек, яхшы мөгаләмә һәм бердәмлек принциплары бүгенге дөньяда тынычлык һәм диалогка юл күрсәтә. 8 гасыр элек яшәвенә карамастан, аның шигырьләре әле дә яңгырый, тәгълиматлары яңа фикерләр белән аңлатыла һәм кил чакыруы бүген дә яңгыраш таба икән. Димәк, Мәүлананың төшенчә фикерләре искерми һәм алар мәңгелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең танылган суфи Мәүлана Җәләлетдин Руми турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, Türkiye Ovası Radiosu'nun татар телендәге тапшырыгы шушының белән ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәбез. Шушы атна ахырында эфир вакытыбыз һәм кыска тулкындагы ешлыгыбыз үзгәрә. 30 март якшәмбе көненнән башлап тапшырыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.